атай механизатор болғас бал етмәрі еген ораманлар дейм. Группала 32 кишилик, 4 малай башкалары кыздар эне бит әле. Было чем заняться. Булгандан түгел, булмагандан. Безнең халык бит табигаты мен кырыс та инде. Ерден мына. Карап тора бит инде. Осталык дәресләре үткәрергә мөмкинчелеге. Әле һөйләмәйм. Безгә көтү торган булды. Ну, кызганычка каршы теге фенол вакыйгалары мен экологик сәбәпләре аркасында мен музыкаль тәрбия бирү интернатын калдырып, шул тоганьяктарга кире кайтырга туры килде. Мен әйтәм, бер рәхмәт, мен белән коткара битем. 2 рәхмәт, 2000 белән. Хәйрле сәгатьтә хөрмәтле егетләр, кызлар, агайлар, апайлар, олата өләсәләр һәм уларның яраткан тыңлаучылары кешеләре. Һеҙҙең менән биш бармак, был беренсе башҡорт телендә подкаст. Һәм биш бармактың алып барыусы беренсенән мин Илһам Ишкинин, Бурзой МС, әлбиттә беҙ менән шулай уҡ бергә Урал Каримов һәм бөгөн беҙҙә ҡунаҡта ысынлап та ошо һүҙҙе мин ошондой зур кешегә әйтәм. Зур кешегә не просто әйтәм дә, ул не просто зур кеше, ул реально легендар кеше. Хәҙер һеҙ аны менән танышасаҡһығыҙ. Хәҙер һеҙ нишәп мин уға ҡарата легендар тигән һүҙҙе ҡыҫтырғанда аңлайсаҡһығыҙ. Заһир Зәки улы Ҡотлосөрөн беҙ менән бөгөн ҡунаҡта. Зур кеше физик яҡтан ғына түгел, ғөмүмән әйткәндә зур кеше. Шулай итеп, Заһир ағай. Заһир ағай тип әйтә. Беҙҙең тапшырыуҙа шундай юлап бар. Тәүҙә ҡунаҡтар үҙҙәренең бала сағы тураһында ҡайҙа тыуҙылар, шул турала һөйләп еткерһәң әҙерәк. Ой. Һаумыгыҙ, хөрмәтле. Телефон экранын ҡараусылар, Зәңгәр экрандарҙағы йәш ноутбукты ҡараусылар, ҡыҙҙар, малайҙар, әбейҙәр, бабайҙар һәм башҡа теләһендә кешеләр тип әйткәйне. Бер заман бер министр молодежи йәшлек шулай эшләй. Һәм теләһендә кешеләр. Минең бала саҡ тураһында әйткәндә, уға уныңса айыру бер тапшырыу төшөрөргә мөмкин. Кино төшөргә. Ҡыҫҡаса, ҡайҙа тыуҙың, ҡайҙа үҫтең дигәндә, ниндәй районда? Мин Мин дә беләм, надо тамашалар, чтобы бөтә әле белде. Мин Баймаҡ районы Шүлкә ауылында тыуғанмын. Ысынмы? Сайты әйтәң бөтә әле, ышанам. Ул ниндәй ауыл тип һорайҙар? Мин Зәкирия Аҡназаровтың ауылы тиһәм, ысынлапмы тип теге. Ул төпкөл ауыл бит инде. Белмәйҙәр. Ғөмүмән, дөрөҫөн әйткәндә, мин Мәләүез районынан Йәмле Нөгөш буйында тыуған кеше. Мәләүез районында Шәрип ауылында, әйме Заһир ағай? Шәрип ауылы, onun тураһында 1751 йылда беренсе мәғлүмәттәр булган. Ревизский сказкалар. Икенсе исеме Ибраһим дип атала инде. Юрматы башҡорттар ауылы. Сәнкем Ҡыпсаҡ ырыуы. Ҡыпсаҡ? Һин Юрматы ырыуынан түгел. Юҡ. Ни өсөн Юрматы ырыуынан юлдаштарында йөрөйһең? Мин потому что Юрматы ырыуының кейәүе. Шо йөрөгә тура килә. Ғөмүмән беҙ шул Арслан урта мәктәбендә уҡып бөттөм инде. Ул беҙҙең Нөгөш колхозын 3 ырыуға ҡарай. Мәсәлән, Тамъян ырыуы, Арслан менән Шәриптәр, Ҡыпсаҡтар, теге яғы Юрматылар. Вот. Шунан Арслан Кинйә Арсланов менән бәйле. Оның тыуған ауылы. Көйөргә әҙерләге Кинйәбыҙ. Кинйәбыҙ ул үҫкәс, шунда башҡа сыҡҡан инде шул яҡта. Ҡалай ҡыҙыҡ. Әмәндә Арслан Аҡҡолов атаһы һалған ауыл. Ну, теге ҡәҙимге генә әйтеп, уҡыдым инде бөтөн теге совет балалар һымаҡ. Мин пионер булдым. Пионер булдым, Октябрятта булдым. Пионерға беҙ матур итеп әҙерләнеп, анттарҙы, уставтарҙы ятлап, ҡағиҙәләрен ятлап, пионер отряды булдырҙык. Хулиган булманыңмы? Пионер хулиган булға тейеш бит, матлаҡ рәүештә хулиган. Ну, ауылда үҫкән бөтөн малайҙар һымаҡ. Кәрбит шатлатып, ампула шатлатып, шунан. Ярар, улай ентекле. Әйҙә артабан киттек. Пугачтан атып. Ҡасан Өфөгә килдең? Бәлки бер СПТУ-ла уҡып йөрөгән. Өфөгә мин 11 класты бөткәс тә килә алманым. Сөнки бында бал етмәне.
экзаменнарды Бал құрттарының балын. Атай механизатор болғас бал етмәрі еген ораманлар дейм Еген оралар, еген береріне шыға бал етмәді. Шынан мен бір елді Салауат қалағында еді өтетінсінсі көлінер хөнерселік училищенде оқырға сұра келді. Әйткенде қысқасы ғана шул колледжда, шул техникумда тетеменде оқыған сақта бірай мұны хәзір ашарға бішірген сақта ярдам еттіп кеттің бірайма өрендігіз ме? Файдаға болды. Файдаға болды ма? Или просто анда? Группала 32 кешелік 4 малай башқалары қыздар ені біті әлі. Было чем заняться. Әйдегі тапсырды башқа сағына хилей. Әйде кем ұрысса, худы құттыра шында сараз біңтен кәйін халат ямы. Банк болат ямы. Онда Салауат қалағында шол нейді әйінді. Шол училищаның біздің рук түркім бола тұрғайны. Шонда мен гитарла ойнай тұрғайным. Шон строитель деген анда төдусілер мәдениет тарайы барыны бітін әдір ағидел деп атыла. Сонда ерларға үйрей тұрғайым, концерттар қоя тұрғайым. Мен өдемді білгенден алып ерланым. Мен сол мәктепке келгенде мен жерлай білейдім, оқи білейдім. Әйткенде 12 яшта бардым мәктепке. Мен 7 яшта өтімсі вақытында бардым. Ол ерлап жүру артабан бетінде студент сақта хелганақ ярдам етті шайма? Студент сақта түгіл ме? Жоқ, біз ол вақытта студент түгіл. Жоқ, ол вақытта түгіл, артабан тем, тұрмышылда. Салауатта оқынығыз да бір ел? Шамада өфеге оқырға келдім. Қайда? Тарих факультетына. Башқұрт дәулет. Университетна, 5 жыл математик етіп сонда оқындым. Мақсат еді ғалим болырға, тарихсы. Үшінші классқа текілім, үшінші курсқа текілім. Мен дөңгерек отличник болдым. Мен ғыммен башынық хайбет оқытушылар тарафынан бір ихтирамны бір хайбет студент едім. Мен адыр үміттер бағалайын, ләкин мен іштіп бизнес проекттар тип, ямғиет іші тип. Қайда кеттің? Азына кәйсіне мұхарир болып. Мен шыл бір мен қалмайым типтегі. Мен Ойлап отырам. Мен ислайым, бір мәлі Захир ағай біз хенемен қайдалар бұл біз хенемен көп хүйлешкен бар енді, қайдалар хүйлешкенде азына кәйсінде теге гороскоп нейін несі тұтырғанығызды хүйлеген. Йондыз неме. Тұтырғанда хүйле өткенің. Хәдір хүйлегенде болалыр өтеулем, жоқ ма? Жоқ, қызық қал өте. Ріткалеге отыралар бетін қыздар язып, біздің бір хәлі зұрғына матбуғат та ішлей ол, біздің бір корреспондент қызықай бұл. Язып берген еді корректор оқып отырла. Неше білім оңда дейінді. Неге ылақтарға олай деп яздың ол дейінді. Ақса әдірек бола deyip minik deyip min bit alaktayındı deyindi. Karakter eyteyindi. Şolay men deyip kene tedetip berdi ақса көп бола. Haybat oğuzlar bola deyip tedetip berdi. Мына гомман әйткәндә һин галим булырга хыялланды, бизнеска киттең дә. Ничектер һине шул толкын икенче якка алып киттеме? Шулай дип әйтергә мөмкин, чөнки мин 6-7 класста гомман тарихи китаплар укырга яраттым. Безнең бөтен булган теге башкорт классик тарих әсәрләр язган язучыларның барганда китапларын укып чыктым инде мин. Ул теге Степан Злобин дала, Али Ибрahimов дала, Янабай Хаматовтың. Юк, һин шулай еңел генә үзеңнең хыялыңдан аксам ул нимә ул? Ни өчен? Бәлки ана газетында шулай кызык булдымы? Ну, мин дөресен әйткәндә мин мәктәптә укыганда минем Өфелә укып алган вакытым булды бит. Мин Шамовла укыдым бит. Мин Шамовла укыдым, мин тубис идем. Бер тубис беләбез. Васил һәм. Анда би укырга баргастагы харап торманлар. Нәмәле уйнарга теләйм. Мин здоровый булгас, зур булгас, кәүдәле булгас, тубы бирделәр дә. Шами гитарла уйнарга йөрәгем килә тим бит.
контрабаста тұрып қойылар. Шул ике зор инструментті херап үйрете қайным. Ну, Қызғанысқа қаршы теге фенол вақиғалары мен экологик себептері қағанда мен музыкал тәрбие беру интернеттен қалдырып, сол тоғанияқтары кері қайтыра тұра келді. Ну, әлі теге Шул мәктәп елларында йырлай торам, региональный тәһәне конкурстарда шунда. Хамдугас 95 ми сулпанмы дигән шунда. Тәһәне кайда катнаша торгайным. Шулай ук менә студент сактарда шул Башкорт яшьләр иттифагы бит инде. Шуның турында һөйләп ебәрһәгез. Яшьлек шоулар, шуның эсендә кайнаныгызмы, нисек оештырырга, шул шоу-бизнес менән бәйле булуыгыз. Шул вакыт менән бәйле. Ну, студент сакта ана шул теге Башкорт яшьләр иттифагының төрле сараларында йөреп, әүзем шунда эшләп, шунда төрле саралар үткәрергә өйрәнеп алып, менә теге ул event ул бит инде теге тормыш мәгънәһе күп дәресендәге һәр вакыт нәмәләр өлгер алмайһың, нәмәләр оештыраһың, һәр вакыт цейтнот, тик монда килеп тыгыла, бына килеп тыгыла, теге шуга шул вакытта ниндәйдер теге тамыр халынгандыр инде ул. Без бит инде мин беренче курсты бүткәстә, беренче курста ук мин беләйнем, Башкорт яшьләр иттифагы бар икән. Максатлары өчен шуны килеп, шулар белән бергә булырга тиешмен, шунда оештырып бирергә тиешмен дип үземә үзе әйтеп куйгайным инде, билдәләп. Аслапта Уралмы яшьлек шоу, Төркия яшьләр көндәре, Хылкай, шуннан төрле ул вакытта бит хәзер теге һәр клуб һайын дискотека оештырып майны. Шул айына бер тапкыр оештыралһак, ул бик хуш инде. Әйткәндәй, шуга сараларда бик әдине бит һәлә шул нефсләр мәдәният һарайында үтә торгайны. Көҙгөнө яшьлек шоу, ядыгына Хылкай Уралмы, шул яңа елдан бер сара үткәргән белдер инде. Вакытта теге базар рынок буларак был сегмент формалашып бетмәгән һәм. Социаль селтәрләр юк инде. Афишалар ябыштырабыз. Афишаларда ябыштырдык. Афишалар йөренек һәрбер дүйембе тактарда теге хата торган кешеләр, шан Ксеркстан яһалган теге аклы кара билеттар. Шан уны бик күп кешеләр поддерживал. Теге поддерживал хатканнар икән. Яшәй торган шулар. Ала мин шул вакытта шул билеттерди хата торгайнык бит ул дип. Әле әйткәннәре бар. Әйткәндә, бер үле торгайнык бит инде. Теге вроде на зал туп-тулы бит инде. Акса юк. Мына зал туп-тулы бит инде. Билеттер хатылган бит инде. Нефсләр мәдәният һарайына ул вакытта 997 кеше һыя торгайны. Теге ике служебныйды исәпләмәгәндә. Шан шул сабилет хаткан бит инде. Бүген бит коридорда торалар теге. Коридорда киемләргә урын юк бит инде. Ул вакытта Шейн Петр Александрович деген директор отырган инде. Ул әрләшәйнде. Мы меня сейчас нефтяник не сят дип. Аптырабыз. Бакан үзебезнең шул вакытта ук теге юнсел малайлар без күп пираттар. Без күп эшләмәй торган шул барып нефтьләр мәдәният һарайының буфетында шул утырлык кына эшләй торган тем булалар хәзер. Тәүдә менә Адна газетында эшләп йөрәң, укып беттең, диплом алдың. Нисек син эстрадага килдең? Ну, эшкә сакырдылар. Башкорт дәүләт филармониясына директор урынбасары булып маркетинг юнәлеше буенча. Шун мин озак уйлап тормадым, чөнки теге Адна газетында уже 2 цикл үткәйне. Беренче елда кызык бит инде материаллар, шун икенче елда хәнде кредиткәс ничек итеп урожай уңышты йырга, шуннан яңа елга ничек әзерләргә, мәсәлән, шулай теге мизгил буенча не йөреп ата бит инде. Бу бит инде теге сәяси газет мана күбрәк Хуҗа бикәләр. Ас күңел асу мауктыргыз газет булды бит. Шул шайтып ике цикл үткәс, булда яңа эш бит инде. Мен теге юнәлештәрдә күмелмәстән тарих һәм күп кырлы, күп яклы булырга туры килде инде. Әйткәндә, Адна газетында мин теге үземдән генә мин әле ул вакытта брендә урта мәктәптә укый йөрим, иске субханаллаһ.
абна гәстен көтәй торган. Касан яңа выпустар гәст килә, почтаны карай торган. Килһә, ислапта, ну мына кайда төпкелдә бер янда иске сухалда мин шул гәстте рәхәтләнеп тора укый торам. Потому что мия кызык була торган. Вакытта интернет булманы. Интернет булманы. Вакытта кызык иде ислапта. Шуңа күрә Заһирага әйтә мин үземнең исемдән мин багсагымдан һәргә рәхмәтлем шунда ислапта мактырысты кызык не гәст булды. Мин хоккей тураһында яңалыктарды, онда рубрикаларды көтә торган. Мен хоккейді көбінесе өзім яда тұрғайдым, соки мен теге өзімді білгенден алып хоккей қараным, спортты қызыққандым. Соған азналай еще ішлегенде бір қызық хикметтері көп болды. Біз бетінде язылушылар теге араханда конкурс еғылан еттік. Азнаның артына шай бәлекейіне квитанция ішленік та анкета шуны тұтырып гәзитке алған квитанцияңды беркетіп почтамен хат ебәрегіз деп. Соны иғлан еттік та бірінші тираж теге пилотный сағардық та тараттық бетінде бошлай. Октябрь айы ортаға болды. Шайрас бұл заман бізге хаттар келе бір мақсус кеше алып отырдық қазір ол хаттарды теге сортировать деп әзірлеуге керек бетінде. Соны ол квитанцияларды ейіп шонда ВАЗ 2106 машинаһын шестерканы қойып лотерея сонан отты бір пенсионер апайдар, ағайдар пенсия ішіндегілер енді Хайбулла районының Садовый ауылынан енді олар. Біз оларға бардық, сон қотланық енді. Сон дегелер бізді көткендер енді. Ашанмайдар, осылай боламын елді, біз бола дейбіз енді. Сон біз өмірі шай есімен ұнтқайым деп апайдың. Қотлай берінде шай. Мана машина хейбет біттелі. Ой, машина хейбет. Ма налогы бит, налогы. Налогы деше тәбірінде. Теге кешілер, келелер, тоғанлары, мына журналистер келген екен, қотлай бет, машина атқан ағыз. Машина аттықта олма, налогы бит, налогы. Налогы деше тәбірінде. Шан, кетеріп, асқыз тапшадық бітеді. Şan bizim redaktör Reşit apay hadi ve horay bitdi. Yarar mana hadir sattığız mı? Qutlayız. Mana hadir maşinalı bulduk indi diye. Ay ma nalogu bit nalogu. Hadi ne şey bit nalogu dişik tüleyim. Qabık. No adaqtan niye bula gittik? Pasetler ayında bir ayıp avulundan bir yaş gayle qapqadal niye motor. No qiziq bo'ldi endi. Umuman sportga kelganda, yine biz teге Salatullaевтың шундай нык төп көйермәне итеп беләбез бит инде. Ничек инде менә белмәйм шәптер хоккей темаһы якын. Соңгы мезгилдәрдә юк менә бер шундайрак хәзерәк теге актуаль темага күсәк, безнең команда безне куандырмай, ничек инде теге волейбол менән ничек үткәрәһең? Кистерин. Ул бит спорт. Ну менә мин теге соңгы вакытта бер теге не тенденция логикага хыймаган тенденция күзәтәм мин. Менә команда бит инде еңіп келе. Менә 100%лы, мәсәлән, күңел команда бит инде. Аны бит теге оның эргәһендә йөргән командалар өстән хәпәрә үтеп, нолга хәпәрә үткән бит инде не командалар. Сан улар ничәптер килер, Саладиов еңелә дә коялар. Сан карайым да бит, мәйтем бар бу фонбет. Нитатив уйлайм инде. Безнең йогынтыгын яһайтып, чөнки ысынлап та теге КХЛ лига, коммерция лига ул ничектер акча эшләргә тиеш. Шул исәптән, наверное, мин шайтып уйлайм. Сан ул ма берничә тапкыр сезон әйләнешендә карап барһагыз, сезон әйләнешендә карап барһагыз, ул ысынлап та шунда күренә. Менә без гомумән унан алда гына бит инде. Локомотивте еңеп кайтты менә бит инде. Әлеге барган теге алгы турнир таблицасын караһаң, трактор беренче урында бар, 2 тапкыр еңдек бит инде. Менә бетәһендә Локомотивта еңдек, Спартагында еңдек. Ничектер көнлүннән җиңелдек тә куйдык та, артабан тагын җиңеп киттек. Менә шуга күрә мин шул бер тенденцияны күзәтәм. Но быелгы безнең команда миңа ул охшай бик ней кызык команда. Менә безнең бит тактика теге күпчелектә калганда 5 уенчы, 5 һөҗүмче. Ну беренче плей-оффта, беренче раундта үтәбезме? Ну, бұл бит спорт, я үтәбез, я юк. Юк, 2 ел рәттән үтмәйбез шу.
Мында плей-оффта ошо хоккей югары даирәһендә йөргән кешеләр әйтәләр бар плей-оффта Характер. үтү характердан түгел, ошо кисәгә лә бәйле дип. Чөнки теге команда Ин безнең Россия спорты гомумән тулыһынса акча менән бәйле дип әйтә алаһың. Һинең фикерең шулаймы? Ну, әлбәттә шулай. Һәм Мына футболда мин уны әйтмәйм, монда әле мына бездә үтте Россия спорт держава. Шулай була держава. Или Россия спорт держава дип аталды ул башкортча. Вот шунда ил башлыгы әйтте бит инде. Әгәр дә бәләкәй чакта көрәш, дзюдо мин шөгыльләнгән акчага бәйле булса, мин бүгенге көндә ошай була алмасын, шундай уңыштагы булмасын дип әйтте ил башлыгы. Демәк, ул бигрәк тә балалар спорты коммерциализация турында әйтеп үтте бит инде. Менә мин беләм теге үзебезнең дуслар арасында балалар хоккейда уйныйлар. Снапта югары спорт. Ул югары спорт ул барыбер ни акчага кисәгә нык бәйле. Бүгенге көндә теге тренерларында әйтәләр ишават ала дип, етәкчеләрендә әйтәләр ишават ала дип, урында һатып алаһың, киемендә һатып алаһың, шуга хәзер бөтен бизнес хайда битәләр бит инде. Ну, аны безнең һәр бөтен бизнеска снапта төпләнделәр гыйде, шу якка гына дигәндә снапта. Әгәр дә һинең балаң ниндидер спортта результат күрәтәм тиһә, һин апарга тиешең шул тренерга, ул тренер бушлай һинең балаңды кабул итмәй, үзенең группа кабул итмәй, үзенең группаһына, тик аксага. Ну, иде бизнес турында Һөйләшкәс, ана шу бизнес турында бит башында һөйләшә башланык бит бизнестың Заһирага. Мына филармонияга килде Заһирага. Мына концертларда үткәрә башланы ул. Бүгенге көнгә киләйек. Туризм менән шөгыльләнә. Юк, они менән килеп сыкты. Шоу. Шоу ул снапта беренче Бездән кызык өчен генә эшләгәнек. Максат булай инде. Бага тиклем билдәле булмаган билдәһез малайларны алып, әмма йырлай белгән сәхнәгә сыгарып, уларга костюм тектереп, хореография куеп, сәхнәгә сыгарып, теге популяр Boys band эшләп карады. Беренче концерты булды нидә, юбилейкала. Һәм мин фотоларда күргән, һин үзең дә сыккан беренче состав. Шуннан шау-шоудан 4 солисты булды бит инде. Вокал групп төркем бит инде. Шуннан беренче концертка без 16 ел әзерләнек. Шуннан безнең 8 комплект костюм бар инде. 8 комплект костюм тектергән. Абына хатта ботинкаларны тектергән теге. Абына гомумән алганда Заһирага шул мәлдәге артистларны алганда, улар снапта хәзер теге йондызлар араларында кемдәдер заслуженныйлар алып биттеләр бит инде. Алайыкта Сагыдулла Байгет, Рустам Гизатуллин, Венер Камалов, Нәркәс Сираҗдинова һәм дә калгандары. Шул артистлардан, шул йырчылардан әлеге мәлдә бына ошондай кимәлгә килеп җитүләрнең башында һин ничек әйтергә буламы, һин кул халдың дип. Теге алайык түгел инде, но сынапта без гомумән бик күп артистларга яшьләр өчен мәдәни саралар оештырып, уларга ниндидер кимәлдә юл астык. Шул яшьлек шоуда алганда бит инде. Шунан шау-шоу төркем менән айырма рәвештә шау-шоу төркем бит егетләр алар булды. Тарихчы, геолог, социолог, турист, Ринат Зарипов вообще укучы. Ринат туризмда укыды бит инде. Сагыдулла Байгет, Рустам Гызатны улар бит сәнгать бүткән, улар профессионалдар. Без һәвәскәрләрнең шуга. Гомумән без ниндидер тренд бирдек, юнәлеш бирдек. Бәлки ниндидер кимәлдә теге бер кимәл яңа юл асты. Кешеләр каранлар да. Менә шулай да була икән дип. Но күптәргә мин үземнең шәхси теге йогынтым бар дип әйтә алмыйм, әмма
ошо концерт сараларын оюштуруп, ушул филармония эшлегенде эле биздин жетекчилик ого каршы түгел, биз яштардын концерттарын, маселен ошол Камсибаштын биринчи сольный концертын филармония сахнасында эшледик. Бик көп кишилерге мына яштар тематиканы 2 айга бир тапкыр яштар тематиканы концерттер эшлеп, биз шуну мүмкүнчө астык, бул яшлык шоудан тыш инде. Ошон бит филуттары килип сыккас, ундагы биздин плановый саралар көбөйүп кетти битинде. Унда мына бик көп диджейдар, ошол диджей бейиш, хамак мына егиттер битинде. Уларга яңгы теге площадка майдан булдырдык, чөнки ижатчы менен биздин түп иш булду, ижатчы менен тамашачыны бергә тоташтыру. Яшьләргә юл асырга кирәк. Яшьләр бар, талантлы яшьләр. Һез уларга мөмкинчелек тудырдыгыз. Тудырдык. Шул КВН. Шул Башкорт КВН-ла, филармонияларга Безгә барыбер проекты. теге, юк, филармонияларга безнең өй һымак булды бит. Безгә барыбер проект ул теге комедий клуб килеп сыккас, без уйланым инде безнең нидәрдән генә менә егеттердән генә йыйып, шундый бер комедия проект яһап, акча эшләп була микән дип. 2 сольник эшләделәр. Ней сыгардылар, альбом сыгардылар. Снапта һәм шундагы проекттагы егеттер берле югалып калманы, бире хәзер директор, бире зам директор, бөтәһеле сәхнәлә, бире хәзер самый теге республикала иң теге Тамада битинде бөтен зур харау менән кулланган. Шуга бер ситтә ятып калманы. Алар үзләре лә бик юморга бай, креатив әүземләр ине. Шуга баш тадык шаяниумдан башлаган ик бит Өфө каласы мәктәптәре арасында. Гомумән мына базис нигез булгас кына нидер тәһүмтә булырга тиеш бит. Бүгенге көндә без шул сегментты формировать иттек дип әйтергә мөмкин. Хәзер мына уйлап караһаң бит инде комедия шоу һәзин теге моны теге төрле проекттар. Нәмә кәйле ул? Башкорт комедия, башкорт стайл. Шулар да бар бит инде. Юк, менә мин әйтә алам, бунда теге бер ниндәй дә теге сер юк. Һәзин шул эшләгән эшләр, ул безнең шулай КВНга барып, эләгеп, артабан оешманы оештыруга зур йогынты яһаныгыз, чөнки без менә әйтәм бит, филармониягә безнең өйгә һәм килә торгайнык. Шул ук безгә барыбер дә мин теге ярдәм иттем бит инде автор һәм макта теге репетициялар. Ул яшьләргә кирәк ул. Менә әлеге вакытта безнең шул яшьлек хаус бар бит инде, теге яшьләр киләләр, нимә эшләйләр. Чөнки яшь сакта теге әле белмәйм бит нимә менән шөгыльләнгән килә. Бөтен нимә менән дә шөгыльләнеп карарга килә. Шуга бу зур эш эшләгәнһегез. Ну, бында снапта Урал һиңа кушылып дигәндә Заһирага мин бушка һорау бирмәдем. Теге Рөстәм ага Гизатуллиндан дигәндә Сагыдулла агайның бай киттең. Теге һеҙҙең теге ҡулғы тейҙем уларҙың менән әлеге мәлдә йондоҙ булыу ерҙәренә дигәндә. Сөнки снапта шул сараларҙы, шул концерттарҙы оларҙың снапта профессиональ яҡтарына мин һүҙ әйтмәйем. Снапта улар профессионалдар үҙенең эшенән әйткәндәй. Но шул уҡ концерттарҙы ойоштороу кәрәк. Артист ул үҙе бит инде йырҙар яҙамы, или концерттарын ойоштороп бергә йөрөймө? Аны бит берәй белгән, аңлаган кеше ойошторорға тейеш. Дөрөҫ әйтәм, бөгөнгө көндә теге мына әгәр дә алһаҡ шоу бизнес структураһын, Аллаға шөкөр, мына теге продюсерҙар килеп сыҡтылар, эшләйҙәр, бар теге тик гастролдәр менән шөғөлләнгән теге сегмент рынка тулыһынса формалашты дип әйтергә. Бүгенге көндә бар ижадчылар йырлаган, бүгенге көндә бар бер нисә студия йырҙарын яҙдырған. Авторлар, композиторлар. Ул 90-нчы йылларда, 95-нче, 2000-гә тиклем ултырала хыялланырга мөмкин. Бүгенге көндә бар, гомумән алганда, башҡорт милли контенты хәҙер интернетҡа ла инә. Безнең хәҙер маҡсат күберәк безнең йырҙарҙы цифрага күсереү, чөнки кемдең теге цифровой форматта күбрәк булган һайын ул һаҡланып ҡаласаҡ. Һәм ише бүген беҙгә йәштәргә үҙҙәренең ижадтарын ошо цифровой платформаларда һатырға өйрәнергә кәрәк. Бүгенге көндә менә мин беләм, ундай уңышҡа өлгәшкән Радик Ильяҡшин,
теге конверсия һәйбәт. Ә безгә менә ни теге ана шул цифровой платформаны, umuman башкорт мәдәниятен бүген хаклай тиһәк, халыктан алып хәзергә барында шунда тыгырга тиешбез. Бу системалар рәвештә эшләнә. Әйдәгез әзрәк теге. Бүгенге көнгә киләйек. Бүгенге көнгә киләйек. Нисек туризмга эләгеп Капыл резко теманы үзгәрттек. Һәм шул туралы. Мин шоу бизнесмен туризм арасында мин төзелеш мен шөгыльләндем. 2 ел ярым монда Өфө Кремле 13 литрда күтәрдек. Менә Хатта нейде күтәрдек. Натурал бит әле теге соты. Шул Килеп сыктым. Ну, она трала. Ебер düşмәгән. Это принимать итмәй аптырата торган, кабул итмәенчә, менә сайтып теге акт прием клубы. Был төзелешкә килгән сакта Заһир агай, ул нисек син менә шу хаттан күп зур концертлар оештырдың. Күп саралар үткәрдең. Концертлардан тыш син күп сараларда үткәрдең. Ул һинең капыл берәй теге ни белмәм, шоу бизнестан тетәем микән, сәхнәлән дигән сәхнә эшләп. Ялткин килеп киттеме? Или бер мәле уяндың да һин асыл шу егет төзелеш менән шөгыльләнмәй. Ничек килеп сыкты шу идея һинең башыңа? Или һиңа берәй тәкъдим иттеме шулай? Ну, теге булгандан түгел, булмагандан. Теге булгандан кырын ятып, әйдә шөгыльләнеп алайым әле дип теге торып киткәндән түгел, снапта сараһыдан юнәлешеңдә алмаштырырга мөмкин. Теге ну, төзелеш эше миңа ул охшай, снапта теге хәләл эш. Мин мәктәптә укыганда шул мен архитектор не кызыккана торгайным, шул охшай торгайным. Но мен теге гуманитарий булгас, теге төвәл фәннәрдән имтихан бирә алмасмын дип белеп, шуга күбрәк юнәлешемдә неге күрсәтдем. Алгебра, математика, ладно, математиканы беләм. Алгебра мен һаман да теге 2 хәрефкә бер хәрефте кушан ишәп 0 булаган мен һаман аптырайм. Менә хәзер туризмга килеп иттек бит инде. Хәзер туризмга килеп. Шулай баһала төзелештә эшләргә туры килде, чөнки ул вакытта төзелеште алып барган генподрядчиктың хуҗаһы мине яхшы таныш иде. Шул бардым да әйттем инде. Менә шундый вопростар, проблемалар миңа bir юнәлештән эш бирегез дип, ул оештыралаһыңмы дип әйтәм. Яра оештыралам дип. Шул оештырып алып киттек дә, аванс түләннәр дә эшләп алдык та киттек. Шәй рәхәт кенә булды ул, еңел генә. Туризмга килгәндә. Менә һоңгы елларда үсеш бар, күрәбез. Теге гомумән республика үсеш бар. Нисек әйтер инең? Ниндәй әле безнең теге ниндәй һораудар туризм алдында, ниндәй Тулыһынса бер туризмның теге казнаһында кайнап отырырсын, безгә гомумән инфраструктураны нитергә кирәк. Ну, һаман да инфраструктура. Менә туризмны үстерүсен кирәк. Юл, бәйләнеш, связь элемтә. Шуннан отель. Торлак, берәй вакыйгалар сараһы көчле генә. Һәм бер-ике кызык, легендалы, табигый берәй кумартка, мәсәлән. Мәгълүман шулган Ташталхак. Хәзер мәмәриһе бар, инфраструктура юк. Хәзер инде юл бар, музей бар. Хәзер отель булай. Алар отель була. Гомумән Башкортстанда менә берничә урын бар. Улар теге битәүдә беләбез. Юл гына кирәк. Юл була, онда бизнес килеп юл ул, конечно, теге безнең дәүләт мәсьәләһе, уның һинең минең генә кулдан килә торган эш түгел. Шул Таратауга әйтне. Этне комплекс төзеп, баскыч куйгайнык. Ул бит инде юл эчендә утыра. Ырымбур Өфө трассаһында эргәһендә 3-4 кала. Онда азна уртаһында барһанда ярты стоянка тулы. Менә шан тагын бер тере пример, мисал. Чишмә районы Турахан. Әле музей төзелмәне. Теге
сәфәр үзәге дип әйтәләр бит инде. Шул гына төзелде. Шулай булһа, менә сентябрь айында уикенд ял көндәрендә 5000-гә якын кеше бара. Менә шул Өфө өлкәсендә булуы бик һәйбәт. Менә нисек уны һәйбәт. Әлбиттә, мин үзем дә теге әзмәт шөгыльләнгәс күрәм, Таратауда бик күп кеше. Менә ни өчен менталитет безнең халыктан һаман да менә бер йәндә халык өйрәнде. Күренә, менә Гафури районында теге һәм башка районнарда теге шул ук Салават районы, Дуван, Мәсле теге, урындар күп бит инде. Бүтә райондарда ла нисектер халык әйдә туризм менән теге шул бал һатып, шунда каймак һатып, нисек уйлайһығыз? Бүгенге көндә ул бит теге әпәт туризм белән шөгыльләнәбез сараһыздан. Чөнки илдәге дөньядагы геополитик хәлләр бүгенге туризм белән шөгыльләнергә мәҗбүр итә. Буга тиклем бит утырыла уйламан, чөнки нефть агыбата, егер үсә, урман үсә, газ һатабыз. Юк, туризм турында 25 ел һөйләйдәр. Әмма һөйләргә мөмкин 100 елда. Әмма беркем дә мохтаҗлык кичермәне уга. Ихтияҗ булманы бит инде. Булманы. Менә мин 2008-2007 елда Шүлгәнгә барып, шул ук теге каугандан ага торган бит инде. Онда әлеге һәммәк проспект булмай торган. Онда мөмкин инде теге катамарандан балык тотып барырга без теге спиннинг ташлап балык тотып бара торган. Шуннан кешелдә бик әдине. Бүгенге көндә юл ябылды. Без бикләндек бит инде. Хәзер кеше барыбер шулса кеше бар, ял итәргә теләй. Безнең эске инфраструктура әзер түгел. Әзер түгел. Халык әзер түгел, чөнки теге подавно әзер түгел. Тем более әзер түгел диләр бел. Чөнки менә тегендә бит урман һатып эшләгәннәр, баймакта иген бит инде. Бүтән җирдә тармактар эшләп килде, икътисадтың күп төп тармактары. Бүгенге көндә ихтияж бар, ситтән килгән кешеләр, сит илисендә йөрергә теләүчеләр күп. Шуңа бу Безнең шуга беренче максат әле академия туризмы булдырдык бит инде, кешеләрне өйрәтү, укыту. Нисек итеп, тәүге 17 елда Асан Башкортстан, настоящая Башкирия дигән тур проект эшләп, теге федераль премиялар алган вакытта бит инде теге беренче урыннар, алтын теге битлектәр дигән Оскардан алып йөргән вакытта без кешеләрне нисек итеп кешеме нисек яхшы мөгаллимәлләр булырга өйрәттек. Нисек кунаксыл булырга. Нисек хәлдәрен наш әйтеп теге. Безнең халык бит табигатыма кырыс та инде. Ердән менә. Карап тора бит инде. Аптаклар инде менә келәр. Отчуга нема балаларга утын, үземе алып килгәннәр дип. Әлегеле баягы снапта мына теге отель теге миңа теге мен брендеке булгас шулган таштам отель була теге битендә һәм нимә әйттем килә. Үзем дә мен эш сәфәре буенча районнарга барга туры килә. Нимә әйттем килә? Күп райондарда әлеге мәлдә туризм ягынан үстерү өчен элементарно бер кеше командировкага бер сутка килһәле, бер райцентрга алаяк тәйме. Безнең бит элементарно сифатлы рәвештә әлеге мәлдә отельдә дә юк бер. Элементарно юклап сыгыра бер төнгә. Мотель хәзер. Мотель. Әлеге сервис, гомумән сервиста. Булды менә 4 ел бит инде егетләр. Һуңгы 4 ел гына әле менә былтыр беренче тапкыр Россия кимәлендә теге бәләкәй модульле кунакханалар өчен субсидиялар бирделәр. Шан глэмпингтар өчен. Гомумән бүгенгә теге средства коллективного размещения дигән нәмә ул Россиядә кайбер регионнарда юк. Шуңа бездә әле бар, но әгәр дә без сифатлы туристы китерергә теләйбез икән, күбрәк акча теләйбез икән, без уларның ихтияҗларын сифатлы итеп канәгатьләндерергә тиешбез. Шуңа Алла бирһә юл булһа, элемтә булһа, отельләр килеп сыгыр. Чөнки теләүчеләр күп әле Өфө өлкәсендә лә менә миллиардка якын инвестиция алып Олимпиктар төзергә теләүчеләр бар инде. Шуңа без бу тармакка
аңлап, үйреніп, шунан мүмкіншілікті файдаланып, көбірек орындағы халық ақша эшләп карарга тиеш. Тимәк, Заһир агай, мәкә әйтергә була инде, безнең республикабызның киләсәгенең тагыла бер нефттан башка төйтәм инде безнең моны туризм. Инфраструктура булгас, Ну, әлеге вакытта Киләсәге. Карап барһагыз, игътибар итеп. Радифаричның социаль селтәрләрендә моны 1-2 публикация һәйин туризм. 2 публикация туризм. Ул моны шуга зур игътибар бирә. Моны һуңгы 2 объект битендә. Салават районында Салават ери. Шан Шишмә районында Турахан. Шам унан тыш республикаларга теге агротуризм буенча субсидиялар ултралы язып тора. Мына бүтән регионнарда байтып мактана алмай, безнең Аллага шөкер. Безнең Аллага шөкер. Итәкчелек буны аңлай, шул ук мына Торатау геопаркын төзү да битендә. Шан мына әлеге вакытта без теге төбәктәр үстерү офисы ул нәмә ул дип бая хараган чакта. Мына әлеге вакытта без Баймак районында Башкорт аты туристик рекреацион теге зонадан концепциян эшләнегенде. Ул мына теге фақат ат һавайлы туризм юнәлешендәге кластер. Мына без бүгенге көндә шундый мөмкинлекләр бар, буны эшләргә мөмкин, тегене эшләргә мөмкин дип халыкка күрһәтеп, менә шул концепцияны кабул иттеләр, без аны презентовать иттек Башкорт аты фестивалендә. Алла бирһә, менә шуларны тормышка ашырһак, һәм Ирәндиктә гомумән Башкорт табигый парк булырга тиеш. Табигый Баймак районы ул әзер геопарк ул, дөресен әйткәндә. Геопаркның фәлсәфәһенә туры килгән ул безнең супер төбәк. Шуңа унда табигать кумарткалары бар. Теге халык күрүше, фольклор, мәдәният, урында халык урф-гадәтләре бөтәһе бар. Шуннан не битендә шөгыль бар битендә. Шуңа мин әйтәм, атты егып туристларга утыртып бирсәң, аттың файдаһы күбрәк, ашагындан караганда дип мин болай да көләм инде. Мин уйлыйм инде Килгән туристлар әйтә, атты шул хәлем яратагыз. Юк, шул хәлем яратагыз. Кымыдан эсәһәгә утырып бирәр, хатта ашайһыгы дип диге. Минең уйлаемса, Заһир агайды без тагы бер тапкыр сакырады. Минең уйымса сакырады дип уйлайм инде. Чөнки темалар күп. Әлбәттә, темалар күп урал. Һәм безнең бүгенге Гомумән 5 бармактан берничә рубрика һәм булдырырга. Кылганска каршы вакыт самалы. Рубрика һәм булдырырга кирәк. Шул рубрикага карап, мәсәлән, бер тема алырга, шул темага сакырга, солай кызыграк. Бу теге вроде Юк, без гомумән алганда бүген һезне кунакка Заһирга сакырдык. Ни өчен дип? Чөнки без һине беләбез яхшы. Но әлбәттә, күп кешеләр һине беләләр. Төрле өлкәләр һин бит калыныштыра. Уңыштар каланың төбәтендә булып. Чөнки ысынлап та күп саралар, зур саралар үткәрдең. Эшләнең ул сараларды. Һәм шул саралар турында үткәргән мәлендә нинди кыенлыктар булды, иле нинди ниләр булды, без тоже хора килә. Әмма ләкин безнең ысынлап та вакыт бер мастер-класс үткәрәм. Нисә итеп концерт үткәрергә һәм минуста калмаска тигән. Давай. Иле яки нисә итеп зур концерт үткәреп минуста калып, нисә итеп унан ул ситуацияны сыгырга тигән. Бүтән кешегә мастер-класстар, осталык дәресләре үткәрергә мөмкинлеге. Әле һөйләмәйм. Безгә көтү торган булды. Бәлки анонс булды. Карагыз, тагыла бер дә искәртеп үткәргелә, хөрмәтле егетләр, кызлар, агайлар, апайлар, безнең бүген булды Титр. Заһир Зәки улы Котлысыр. Зур. Рәхмәт. Ни өчен рәхмәт? Әдип. Әдәбиятка килгәндә һин бит шигырь да язаһың. Һәм рәхмәт дигән псевдонимың бар. Һәммән шул китабы сыгып битмәй дә булмас. Ни өчен рәхмәт? Ни өчен рәхмәт, Заһир агай? Теге социаль селтәрләр килеп сыккас бит инде, теге одноклассниктар не бит инде килеп сыкты бит инде хәзер. Байрас иш бирден теге миндә эшләп бит инде.
Мәскәүгә шул укырга барып кайттылар. Хәзер тә ВКонтакте дигән нәмә килеп сыккан тиенде. Айрат Мусин сонда ултыра тиенде үзе. Буна тиенде. Кызык тиенде теге интерфейсы кызыграк тиенде. Сон не битинде алдым да хәзер. Кайда не трикалейм әле дип. Сәлам дип трикалдым да инде. Үйрәнә башладым инде. Сон не азак карап тордым что-то не. Ничептер үземнең исем менән теркәлмәдем. Шуңа шул сәламды не үзгәрттем инде. Рәхмәткә. Шуң ничә кайтып бараң дип фара идем шунда кем эргәләп утырган. Мәйтем бер рәхмәт мен белән коткарап итем. Ике рәхмәт 2000 белән. Мәйтем минең исемне укыган кеше 2000 белән не котылырга не форсат бирәм дип шайтып. Аса адак үзгәртәм дигәйдем. Үзгәртеп булмай. Үзгәртеп булманла ойда. Минең дә шулай. Кәрим Уралов дип торып калдым. Шуннан не бит адак осы кошчылы мероприятиялар төрле сарлар башлангас. Азаматтарға бейне бұд, рахмат деп әйттілер, ешан қалдылар енді. Бренд болып. Хәдір менің теге. Ижади шиғыри психодоним. Дейдер білі? Аңлашылды. Психодоним әйе. Әлеге мәлдә Заһир агай продюсер Башқұрт эстрадаһында. Башкорт эстрадаһында. Алар бармы? Булга кирәкме улар? Юк, сын мәгънәһендә продюсер. Юк, бар. Гомумән алганда башкорт эстрадаһы магырак, шоу бизнесы магырак бармы әлеге мәлдә? Ну, әлбиттә бар. Менә хәзер караһаң бит инде. Теге кальянный рэп тыңлай бит. Хәзер шул стильдә теге брутальный хакаллы егетләр бит инде теге тип теге йырлайлар бит. Бөтен стильләр бар бит инде теге. Шуңа продюсерлар бар, уларда бит кемдер ер яза, уларга кемдер шигырьләрне яза. Ну, күптәре үзләре әйтә, сама продюсер мен шөгыльләнәләр инде. Но менә бүгенге көндә теге иң зур продюсерларның хөрмәте Зайниддин Рустам ул бүгенге көндә ул продюсер. Менә ул һәйбәт теге. Матвеенко хамак Топ-3 давай башкорт продюсердан. Рустам агай. Әлеге мәлдә. Ну, әлеге мәлдә ней Рустам Мужатуллин, чөнки ул бүгенге көндә бик күп иҗатчыларда Риф Арслан ней алтыгы бер радиолагына эшләгән, әмма бүгенге көндә бик күп йырчыларда чыгарган Ришат Тухватуллин, например. Продюсер, чөнки ул йыр яза, образ, тематика. Бүгенге көндә иң көчле продюсер асын мәгънәсендә ул. Һәм өченчесе кем булырга может? Өченчесе үзе иҗатта булмаган, әмма аксаһын халган берничә егетте беләм, но исемләрен онытканым. Линар продюсер бүгенге көндә. Ленар Халилов 4 көз. Шуннан концерт оештыру буенча продюсерлар Салават Эмилбаев мен Вагиз Калимсулин. Но bundan тыш теге узак бул рынокта булырга теләүчеләрдән теге алар Казанска каршы киләләр дә сразу Татарстанга китәләр, чөнки снапта теге рынок сбыт луррак. Сифат. Шул Даулиянов безнең егет бит инде. Бүгенге көндә ул иң күп саунд музыкаль продюсер. Шуннан әйтернем Роберт агай Юлдашевты. Ул тоже үзенә күрә продюсер, ул менә күпме кешеләрне, шул Ринат Рамазановты һәм башка бик күп музыкантларны сәхнәгә чыгарган кеше. Ну шул ук. Шун иң бүгенге көндә иң тәкә продюсердан бере ул Мин? Рита Медбаева. Слаб. Бедана теге не ул бит телевидение җитәкчесе дип әйтергә мөмкин. Әмма бүгенге көндә ул полный цикл. Үзе иҗади продюсер булмагала, оештыручы ул иң көчле продюсер шул. Иҗади продюсерлардан это Рустам Гызатуллин и Заһир агай, тагы кыска гына шундай хорау нимәкә не Они үсен аты улайха безнең башкорт эстрадының йырчыларының гонорарлары әдерәк. Менә Нимә антыр? Кемдән әдерәк?
Татар эстраданы алайық. Yok, бүгінгі күнде просто мына алығы башқұрттар 2,5 миллион. Татарлар 4,5 миллион. Может, табишке етіп бардыр. География кеңірек. Мәселен, башқұрт сайырлағын Башқұртстаннан атаңдайдар. Рус сайырлағын бүтін Ресейде атаңдайдар. Инглиз сайырлағын бүтін дүние атаңдайдар. Витас самақ Қытай сайырлағын Қытай халық артисі. Бүгінгі күнде біздің рынок сбыта. Ақсахан төлеп хатып ала тұрған Хинин ижадыңды, башқұртса ерлаған ижадыңды хатып алушылар кеше әз. Çünkü мына біз 2,5 миллион дейбіз бетін дейбіз. Оның 1,5 миллион ғана бәлки өзін мәдениеттен идентификациялайдыр башқұрт деп. Шоның яртығы тыңлайдыр, аңлайдыр. Оның яртығы тыңлай, аңлай, әмі ақса төлей алмай. Шоның бірінші әлішігіне ол ижади тауарды хатып алырға, өзінің аяғы менен барып, өзінің вақытын менен бөліп, ақсахан беріп хатыға кешілер әз. Шоға, әгер де мұнда көпшілік өдім тәбіріге тейіш. Менталитет тегені ме бар? Менталитет деген әлбетте шулай бар. Біздің халықта матбуғатқа язылмайды. Жоқ, біздің еще халықтың қырғыз табиғаты тарихта қараған ней, біз барыбір ысынапта қарағанда қаты яугер халық бетінде. Бізде мына неше башқұрттар қатын қыздары ерсылар әртей бетінде. Мәселен, Татарстанда көп. Бізде ғыммен қатын қадар ерлаған нешектер табиғат менен сәхнелер болуы менің аңлатуымса өдетмейдер. Ердар бұғас біздің бетін бұларға түйіш. Тәрән мағаналы, ней, бүтін урбанизированный мәдәни лік бетінде әтетелер қырғансыға қаршы жоқ, біздікілер ялмайды оланы нешаптыр. Шуға бұл милли менталитеттан, біздің тарихтан, біздің яшайған ерімізден, біздің күн күрішімізден нық тұра. Çünkü біз саудагер миллет түгіл, біз қызғансыға қаршы не өтінде? Яугер. Ертелер сығып кетеді. Кімдер оны стереотип деп айтырға мүмкін? Барыбір яйлап өзгеріге керек өйті? Өзгеріге керек, кімге керек, өзгерісек, кімге керекмей, өзгермейсек. Солай отырып қала. Шуға... Үйрідер онды. Шуға бұл ұзақ формалаша тұрған процесс. Мына әлі 20 ел менен сағыстырғанда үфілегі башқұрт эстрадығы, ұммен эстраданы сағыстырғанда Ер менен көкара. Біз көрмейбіз, біз арағында яшаға сезмейбіз, әмі бар өсіш бар, Алла берсе, ол өдімтән бересек. Шайдап, құрметлі... Шындай матур нотала. Оптимистик нотала, құрметлі біздің қараусылар, әлбетті, ошы видеоны қарағас, ошы подкасты қарағас, ең мүхімі лайық қойырға. Зур лайық. Біздің видеолар, біздің подкасттар лайықлы бұларға тейістер. Біздің қонақтар ғымақ. Шуға көрі, біздің бүгін бұлды қонақта Захир Закиұлы Құтлы-Сорин, продюсер, Емағат Ишмәкер, шағир, ішқуар, ғыммен, бик яқшы кеше. Просто хейбет кеше. Просто хейбет кеше. Хәм әлбетте, оның кәңәштен мен бір нәмә аңлап қалдым біләгі, немәке. Бұна ерлайым, һәм зур йондыз болам тиһәң, Қытай тілінде ерла. Бәлки ислапта Димаш Құдайберген болып кетер. Бәлки Димаш Құдайберген болып кетер. Зур рахмет, һәдімән болды, биш бармақ. Хау булығыр.